Башкортостанда хәрби хәрәкәт ветерандарына бушлай юридик консультация күрһәтелә. Ветерандар нинди ярдәмгә мохтаҗ һәм нинди һораулар борчыйларда? Һәм эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсемә Иштанова. Программабызның кунагы Бөтәрәсәй хугыш инвалидтар җәмәгать оешмасының төбәк бүлеге хукукый үҙәге итәкчесе Әлфит Ниғмәтьянов. Һәм Самсыз. Әлфит Рафаилович, бына инде Рәсәйнең СССРдан усактагы гаскәренең Афганистандан сыгарылуына 3 елда үтеп китте. Һәм бына бүген 15 февраль тап ошо яугирларны искә алу көне 30 ел үткән. 33 ел булып килә инде. 33 ел булды. Һәм бына вакыт үткән, әмма проблемалар һаман да хәл ителмәгән тимәк ветерандарның. Бар хәл ителмәгән проблемалар. Беренчедән әйтеп үтәйек, шушы интернациональ хәрбиләрне бүгенге көннәре белән Афганистаннан совет гаскәрләренең контингентын чыгару көне белән тәбрик итәргә, искә алырга, үзебезнең күңелдә булган, йөрәкләрдә булган рәхмәтне әйтергә без бүген җаваплы. Чөнки бу контингент менә шушы Афганистанда булган безнең хәрби солдатлар безнең ул вакыттагы государстводагы бик зур эшне алып барганнар, шул террористларның башлангыч вакытларына ул вакытна бар чик куйган безнең солдатлар. Шуңа күрә аларга теләс килә бүген хәерле сәламәтлекләр, озын гомерләр, гаиләләрендә тынычлык, бәхет һәм дә инде халыктан безнең мәрхәмәтлек аларга рәхмәт сүзе. Бармы ул андый мөнәсәбәт был ветерандарыбызга? Менә шундый мөнәсәбәтләр бар. Бүгенге көнне әйтәйек, арткы планнарга күчеп бара. Чөнки бу нәрсәдән килеп чыга? Бу килеп чыга безнең белемсезлек, гади халыкныкыда, урында утырган белгечләрнекедә. Һәм хатта ветерандардың үзләренекендә дип әйтәйек. Ветераннарның үзләренекендә дә белеп бетермиләр. Аларга менә шушы мәгълүмат бирелми тулысынча. Шуңа күрә дә инде әлеге көнгә хәтлем бай гына әйтәйек, коммуналь услугага булган хокукларын да белмәгән ветераннар бар. Шуларны без бүгенге көнне алып барабыз инде хокукый үзәктә. Нинди ярдәмнәр кирәк? Бик катлаулы, күләмле эш бу. Шуңа күрә һәрбер нинди ярдәм һорап киләләр? Шул коммуналь түләүләр менән генә килмәйдер бит инде ветераннар. Бу коммуналь түләүләр, конечно, безнең иң ябай гына дип әйтергә кирәк. Чөнки безнең килеп чыга менә шунда хәзер Афган сугышларыныкы инвалидность кую мәсьәләсе. Ул иң зур борчылу мәсьәлә. Сәламәтлекләр каушый, гомер бара, картаюга табан. Әмма селтә бирәләр менә шушы инвалидностька, анда да чыгарга туры килә. Шулай ук тагын нәрсәләр. Ничек инвалидлыкты уларга бирмәйләр димәк? Отказлар килә инде. Җитеп бетмәй, нәрсәдер җитмәй. Менә шуңа күрә инде. Нимәләр гадәттә җитмәй? Кагызлар, ниндидер белешмәләр җитмәйме? Гадәттә кагызлар, менә шушы әйтәйек, Афган сугышында үткәндәге куелмаган. Анда битеннән ничек яшьякта контузия алды, ранение алды. Тиз генә эшкәрттеләр, сугыш бара, егетләрне ташлап булмай. Менә шунда безнең гади солдатның шундый куелган бурычта үтә шулай бит. Бурычка карата патриотик мәсьәләләрне уйлап, менә шул вакытта күп кенә солдатлар яра үтәр. Менә шушы язмалар архивта калган булса, архивтан алабыз, архивтан алып инде военно-врачебный комиссиялар үткәрергә гаризалар язып, безнең Екатеринбург шәһәрендә үткәрелә, безнең центральный военный округныкы. Менә шунда язып, без аларны военно-врачебный травманы, военный травманы куйыр өчен раслап мөгаен да шулай бит. Җибәрәбез. Ул инде анда менә шу документлар белән бирелә. Әйтәйек, постановление правительства да бар. Афган сугышларыныкы безнең бөек ватан ветераннарыныкы кебек үк. Әгәр дә документлар булмаса, аларны үткән вакыттагы менә бу ширләренең оша госпиталь кагызлары оша әлеге лечиться иткән ветераннар госпиталеннән исваттарга тиеш дип куелган, әмма аны кабул итмиләр.
Менә шундый вакытларда була. Хәлите буламы был проблемаларда? Хәлите булырга безнең бер афганец судебно-медицинский криминалистический экспертиза ясап. Менә шуны үтеп чыгып җиңә алдык. Bunday проблемалар күп киләләрме һезгә ветерандар? Күп кенә бар гына булар. Менә Афган сугышыныкы мәсәлән ул әле менә иң төп мәсьәлә шушы. Инвалидность. Сөнки инде улар яшь кеше категорияһен күптән үткән, сынапта урта яшьтәргә лә итеп киләләр, үтеп тә баралар кайберләре, уларга был проблема сынапта актуаль булып тора. Һеҙҙең был оешма консультацияны һәр шаршамбы һайын Өфөлә яһай, шулай бит. Күпселек безнең ветерандар райондарда төбәктәргә барып консультацияга мөмкинлеге бармы? Менә без быел президент гранта фондынан җиңеп чыктык. Бу безгә инде күбрәк мөмкинчелек бирде. Менә шушы Башкортстанның без быел 3 районын, Уфа инде әлбәттә, Туймазы, Күмертау, Шишмә районнарын алып барачакбыз. Менә шу безнең семинар бар. Бу ничектер республиканы төбәктәргә бүлеү һәм килепсә зоналарга бүлеү һәм ошо якын тирә райондагылар килеп мөрәҗәгать итә ала димәк. Әлбәттә безнең адрес куелган, телефон куелган. Сайттан бөтәһен дә белергә мөмкин. Мөмкин, аңардан да түгел, бу айда менә без быел менә шушы хукукый үзәкне бөтен Россия юлламасына чыгардык Мәскәүдә тарафыннан. Бүгенге көнне безнең Уфага мөрәҗәгать итә Ставрополь крае. Менә булды безнең ишеткән Ставрополь крае, Омский өлкәсе, Алтай, Нижний Новгород, Новосибирск өлкәләре, Брянский, Курский, менә шушы төбәкләрдән эшләбез. Мәскәүдә әле генә эшләгән вакыт булды. Шуңа күпчелек мәсьәләләрне андан да решать чыгабыз. Хәл итәбез. Менә шуңа төбәктә безнең Уфада үзәк утыра инде. Үзәк утыра, эш әмма алып барына бөтен Россия. Төбәкара оешма кимәленә тибәйтергә мөмкин димәк. Һеҙгә бары тик Афган ошо һугышы ветерандарына мөрәҗәгать итәме, әллә бына Чечняла катнашучы егеттәр дә киләме? Безнең ветераннарны бүлү мәсьәләсе юк. Кемнәр нинди хәрби бәрелешләрдә булганнар, без аларны һәрберсендә алабыз, һәрберсендә шәхси алынган очракларда була, менә шуңа мәсьәләләрне чишеп чыгу буенча аңардан да карамастан ятим балаларын да алып барабыз. Менә шуңа әлеге очракта инде менә безнең ятим балалар, улар бу ветерандарның балалары димәксегез? Юк, ятим балалар аерым категория, безнең өстәмә юнәлеш, үзәк юридик үзәктә. Менә шуны алып барабыз. Бына Белгавәттә хәрби бәрелештәр ветерандары дигәндә Афган һәм Чечняны күз алдына килтерәбез. Башка хәрби шундый кызыл нөктәләрдә хезмәт иткән егеттәр, уларның да бит ниндидер шундый проблемалары булуы ихтимал. Бар, әлбәттә, менә бүгенге көнне безнең ул тура Таджикистан республикасында булган бәрелешләр, аларга таныклык бирергә отказ бирәләр битендә. Менә шушы анда ветеран дигән таныклык бирелмәй димәк уларга. Ветеран, хәрби ветеран дигәнне бирмиләр. Военный билетында язмасы бар, архивтан алабыз, архив бөтенесен исбатлый. Әмма урыннарда отказ кәгазьләре алырга туры килә. Шуннан инде без чыгабыз федераль центрга. Үзебезнең юридик үзәк белән федераль центрга бу мәсьәләне катлаулы куеп, законнарны аңлатып, пунктларына куеп, шушы мөрәҗәгатьне биргәннән соң без федераль центрдан җавап алабыз. Урындагы военкоматларга мында идаралыкка мөрәҗәгать итәргә. Шуннан соң чакырып таныклык бирелә. Димәк, хәл итмәслек мәсьәләләр юк? Дөресен әйткәндә бар, һәрбер правительстводан куелган законнарда бар икән, аны хәл итеп була. Менә шул әйтәйек, бар менә Таджикистан мәсьәләсен алганда, Таджикистан республикасын алганда, хәрби бәрелешләр анда бар сентябрь, ноябрь 1992 елныкы алар хәрби ветеранга әлегә.
Шуннан соң февраль айынан 1993-тен алып, декабрь айына 1997 елның катнашканнар мына ветеран таныклыгына алырга хукуклары бар. Менә шу. Һезгә мөрәҗәгать итсеннәр, һез ярдәм итәргә әзерһегез, шулай бит? Әлбәттә, безгә мөрәҗәгать итсеннәр, без нәтиҗәгә хәтлем эшлибез. Катмалы эшләр. Бүген генә булды да иртәгә булды түгел. Вакытлар да үзе, еллар да узып китә кайчаганда, документлар архивтан кайтканчы, аны җибәргәнче, әйләндереп чыгарганчы вакытлар үзе. Шуңа сабырлык, түземлек белән алып чыгарга була. Һәм ентекле шундай фидакарлык менән эшләнгән эш дип әйтергә кирәк. Һез үзегез дә Чечняларга бәрелештәр ветераны, һугыш онытыламы? Уйларга тырышмыйбыз. Шуңа беренчедән ничек үземне искә алып, бирелгән отсрочкадан баш тартып, военкоматка барып, хезмәткә киттем. Һава десант гаскәрләрендә, разведка ротасында, өлкән сержант вазифасында хезмәт иттем. Сугыш чорларында инде командирым яраланганда, аның урынбасары булып та йөрергә туры килде. Үземә дә яралануга авырга туры килде. Шуңа күрә барсы да үтелгәндер шушы безнең бүгенге дөньяга тынычлык дип, патриотик хәлдә. Шуңа күрә кем, әгәр дә без булмасак дигән куябыз да, онытабыз да, яшибез. Вакыт давалай да һәм вакыт ярдәмдә итә, дип әйтик, шулай бит? Анысы да бар. Теге нык кына онытырлык нәрсә түгел инде ул. Күңелләрдә кала бар. Күңелләрдә кала, шуңа сөйләмәскә була. Дип уйлыйм. Иң мөһиме бүген күңелдә тынычлык булһын, илдә иминлек булһын. Зур рәхмәт һеҙгә әңгәмәгеҙ өсөн. Ысынлап та яугирҙарға, элекке яугирҙарға һәм ветерандарға ярдәм итеү ул изге бурыстарҙың береһе. Уңыштар теләйбеҙ һеҙгә. Зур рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, Бөтәрәсәй һугыш инвалидтары йәмәгать оешмаһының төбәк бүлеге хукукый үҙәге етәксеһе Әлфит Ниғмәтйәнов менән студияла әңгәмә тәҡдим иттек. Иғтибарығыҙға зур рәхмәт. Һау булығыҙ.